Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Миләүшә кызым Мәрьямның тарихын яңа баштан сөйләп китә, чөнки безне караучылар, тыңлаучылар, укучылар арасында бәлки синең тарихың белән таныштыру кешеләр дә бар. Мәрьям минем 31 гыйнвар 2011 елда дөньяга килде. Безнең бик авыр узды инде бала табу вакыты. Мәрьям бик авырдан гына табылды. Врачлар дөрес ярдәм дә күрсәтә алмаганнардыр инде, шуңа күрә бала минем бер бал белән генә туды. Инде ул теге үлгән иде инде, аны тиз генә шулай итеп реанимировать итеп ойнаттылар. Шуннан соң инде баланың әлбәттә бик зур травмасы булды баш миендә. Казанда да ятып чыкты. Шуннан соң 4 айда аның бик көчле йөнәкләре башланды баш миеннән, эпилепсия инде. Һәм шуннан баланың тулысынча алга китеше туктады. Бала ятып калды, бер нәрсә сөйләшмәде, селкенмәде дә, бик авыр хәлдә ятты инде. Шуннан соң мин аны алып баргаладым больницаларга. Безгә инде яздылар шул противосудорожный препаратлар. Шуларны эчтек, бер нинди массаж, физкультура бер нәрсә ярамый диделәр. Шуны эчеп тик яттык 2 ел менә. Хәзер 2 ел узды, бала аякка басмый, баланың хәле начар. Хәзер инде әле 1 яшькә кадәр өметләнәсең бит, бала әле 1 яшькә кадәр тәп йөрми, бәлки 1 яшьтән соң йөри башлар. 2 яшькә кадәр өметләндек әле, ләкин мин күрәм баланың хәле начар. Кулга алырга кирәк, нәрсә булса эшләргә кирәк дип, шул вакытта мин инде ВКонтакте шелтәрендә группа ясадым һәм ярдәм сорадым инде. Материал ярдәм сорадым. Материал ярдәмдә инде һәм шулай ук теге бәлки кем нәрсәләр киңәш итер. Чөнки бит үзем белмим, берәйбер мин әле япь-яшь кыз, мин ул вакытта 22 яшь, әле 22 яшьтә тулмаган булгандыр, япь-яшь. Бер кеше бер нәрсә белми, эпилепсия нәрсә икәнен белмим, ДЦП-ны нәрсә икәнен белмим, гомеремдә ишеткән сүзләр түгел бит инде ул. Әле мин ул вакытта университетта укыйм. Теге баланы карыйм, бала төнле авырта, приступлар була, иртә белән чыгып китәм университетка, Казанга. Университетта бер параны калдырмадым, укып чыктым, Аллага шөкер, дипломны алдым. Әти-әнием ярдәм итте инде. Аларның ярдәменнән башка булмый иде. Шуннан 2 яшь булып киткәч, менә кыш көне мин шушы группаны чыгарып, миңа инде бик каты күтәреп алдылар бу теманы. Теге ярдәм кулы сузучылар бик күп булды. ТНВ, Болгар радиосы ул вакытта күтәреп алды, инде ярдәм иттеләр бик каты. Алсу Исмәгыйлова ярдәм итте. Һәм шуннан без шул вакытта безгә Париждан бер хәбәр килде. Нишләп сез кайларгадыр йөрисез, безгә килегез дип инде татар хатыны Светлана исемле ул безне чакырды. Шуннан иң беренче без булып шунда барып кайттык. Безгә куйдылар диагноз, безгә яздылар препарат, безгә туры килә торган, һәм без шуны эшергә тотындык. Һәм шулай ук безгә әйттеләр, сез инде 2 ел вакытыгызны әрәм иткәнсез, сезгә кирәк булган физкультурада, массажда, реабилитация кирәк булган. Хәзер үк тотыныгыз диделәр. Шуннан соң без прям бөтен вакытымны, бөтен көчемне бирдем мин шуңа. Без барып кайттык Украинага да, барып кайттык Чехиягә, шулай Казанда да, районнарда да йөрдек без. Гел йөртеп тордым. Һәм менә нәрсә дип әйтим, 2 ел шул препаратны эчкәннән соң Мәрьямгә 4 яше инде вакытта приступлары бетеп китте. Мәрьямның, Аллага шөкер, приступлар бетте. Аның алга китеше дә әкренләп сизелә башлады. Ләкин аның шундый баш миендә поврежденный урыны булган, менә тәпиенә, аякларына, кулларына бик нык авырлык бирә торган. Ул менә аңлый нәрсә эшләргә кирәк икәнен. Ул аңлый, менә кашыкны тот дисәң, ул аны тотасы килә, ләкин ул аны тотканчы кулы озаграк тыңлый. Ул аны аңлый, ләкин менә команда кулга озаграк килеп җитә. Шуңа күрә әле менә аның ул авырлыгы булмаса, бәлки ул аякка басыр иде инде хәзер. Ләкин менә шунысы авыр. Без хәзер физкультурага йөрибез. Тонусы көчле диләр инде. Тонусы көчле булмаса, аякка бастырга җиңелрәк булыр иделәр. Хәзер без тонусны да әзәйтергә эшлибез, шул ук вакытта мышцаларны бар укреплять әйтәбез. Димәк, авыррак инде состояниесе. Но шул ук вакытта баш мие эшли. Кызым бөтен әйберне аңлый, нәрсә әйткәнне белә, бөтен кешене белә, үзенчә сөйләшергә тырыша. Мама дип тә әйтә, мама дип җиңелрәк тренинг әйтергә. Бабай дип тә әйтә, менә шундый сүзләре бар, бөтен сүзне аңлый әйтәм бит. Мин аны Мәрьямгә хәзер 6 яшь. Без аның белән өйдә гомумән яткан юк.
Мин аны гел утыртам машинага, алып чыгып китәм. Тегендә барам, монда барам. Бәйрәм булса берәр кая балалар бәйрәмен алып чыгып китәм. Әле баштарак җиңелрәк, бала кичкенә булгач барбыр теге әлләнәсә карамыйлар балага, нишләп коляскада ул дип сораучылар юк ие. Хәзер Мәрьям дәү булгач, нишләп коляскада утыра ул дип тә әйткән кешеләр бар. О, дәүбәвәй дип әйткән кешеләр дә бар инде. Но аларга игътибар итмисең инде. Аны белгән кеше алай дип әйтми инде, әлбәттә. Шуңа күрә хәзер алып чыгарга каядыр читенрәк. Мин бит инде бер үзем карыйм баланы, әни ярдәм итә инде. Әти минем шулай ук 2 тапкыр инсульт кичергән кеше, аның тоже авыррак инде хәле. Әни белән икебез инде, без өчебез йөрибез һаман, әни ярдәм итә. Мәрьям авыр, тонус көчле, күтәрергә авыр Мәрьямне хәзер. Ну, күтәрәм инде, кая барасың? Шуңа күрә хәзер әллә каярга бик алып чыгып та, мин тырышам. Көчемнән килгәнчә тырышам инде алып килергә Казанга да, леченияларга да йөртергә дә тырышам. Әле бу елны кыючылык җыеп Төркиягә дә чыгып киттем әле мин аны. Ләкин авыр булды. Бүтән бармабыз, якын арада гына. Читен булды, теге бик орып талчыгып кайттык инде без аннан. Менә шул. Син аны җәмгыятьтә кулы тормыш алып бара торган кеше итеп үстерәсең килә инде. Менә син әйтәсең, без өйдән утырмабыз, чыгып китәбез дисәң, бүтән бәйрәмнәргә алып барам, хәтта чит илгә ял итәргә алып баргансың. Бу җәмгыятьтә безнең илдә авыруларга, авыру балаларга, хәтта өлкәннәргә ни дәрәҗәдә кыен? Һәм ул кыенлыклар нәрсәдә чагыла? Мин инде физик яктан кыенлыкларын әйтеп тормыйм, ансы билгеле бит инде. Теге үзем дә әллә инде көчле хатын-кыз түгел. Ул минем күбрәк әни шул материнское чувство күбрәк минем белән идарә итә инде. Ә менә мораль яктан читен дип әйтер идем шулай ук. Чөнки условиялар турында әйтмим, условиялар начар түгел. Теге андый коляска белән алып чыгып китсәң дә бик читен түгел үзе йөртергә. Хәзер Казан бит безнең бик теге современный шәһәр, бөтенләй бер теге яраклаштырылган дип әйтер идем. Паркларга йөрергә дә, парклар доступный бөтен җирдә. Бәйрәмнәргә дә чакырып торалар, йөреп торам. Социаль хезмәт безнең Балтач районында инде. Алар да безне чакыргалыйлар, мин йөрергә тырышам. Ләкин авырлык нәрсәдә? Без менә Чехиядә дә булдык, Парижда да булдык бит инде. Анда менә сиңа борылып карамыйлар. Син коляска белән дип, синең балаң теге кычкырып җибәрергә мөмкин, Мәрьямнең тонус көчле булгач, теге нәрсәләр әйтмәкче була, ул кычкырып җибәрергә может, кеше куркып китә. Менә Балтач түгел инде, Казанда да, Татарстанда да бу вопрос белән читенрәк. Кеше куркып кала дип әйтимме соң? Минем үземнең бер ачуым чыккан бер әйбер бар. Теге минем үземә шәхсән бәрә инде ул. Кеше галочка өчен генә тизрәк күрешкәч, беренче теге галочка өчен генә сорый. Аңа Мәрьямнең хәле кызык түгел. Ну, сорый, ничек кызың? Ул синең җавабыңны тыңлап та тормый. Менә шундый кешеләр күп очрый. Ошуң чыган кешеләргә. Мин гомумән яратмыйм, жәлләгәнне яратмыйм. Кеше жәлләсә, мин үземне шулай ук жәлли башлыйм. Ә мин жәлләгәч бит инде куллары тагын уска төшә. Менә шунысы миңа ошамый. Шулай ук нәрсә ошамый, кешенең әшәклеге микән инде ул. Хәзер бит инде социаль челтәрләр бик актив, бит инде Инстаграмда да утырабыз, ВКонтактеда да утырабыз. Мин нәрсә әйтәсем килә, мин югары белем алган кеше. Минем дипломым бар, мин җырчы кеше. Минем булды авырлыклар, Мәрьям белән 4 ел, 5 ел, 6 ел утырдым, но 2 ел университетны санамыйм инде, 6 ел булсын инде ярар. Балага гына багышладым. Ләкин минем шулай ук үземнең профессиональ яктан да үсәсе килә. Мин аңладым, мин өйдә елап ятып, мескенләнеп ятып, бәхетсез булып, Мәрьямне бәхетле итә алмыйм. Шуңа күрә минем шушы творчество ягыннан да үсәсем килә. Минем юк андый зур амбициялар, теге гастрольләргә йөрү, зур концертлар җыю, андый амбиция юк. Миңа кирәк тә түгел, кызык та түгел ул. Ләкин мин музыкадан аерыласым килми. Җырлар иҗат итәсем килә, җырлыйсым килә, концертларга чакыралар, мин сөенеп йөрим. Туйларга да чакыралар, ул инде миңа акча ягыннан да ярдәм нинди дә булса. Инде әлбәттә кертәсең социаль челтәрләргә фотолар, теге кеше чакырсын бераз дип үзеңне күрсәтәсең бит инде. Башка җырчылар кебек. Башка җырчылар кебек үк, әйе, ул бит реклама минем үз-үземә.
Хәзер модный Instagram әйе. Нишләп мин артта калырга тиеш? Мин кертәм фотолар. Язалар инде, менә син тегендә йөрисең, монда йөрисең, балаңны кайчан карыйсың? Менә нәрсә дип әйтәм? Борчылмагыз, минем баламны бер кеше дә килеп карамый. Мин баланы үзем карыйм. Минем иң беренче урында Мәрьям тора. Әлбәттә, миңа әни ярдәм итә, но минем уятым җитми мәсәлән, Мәрьямне атналар буена калдырып эшләп китәргә. Бер көнгә мин Магу Казанга барып кайтырга, иртә белән чыгып китәм, кич белән кайтып керәм. Чөнки әниемгә инде 67 яшь. Мин күрәм, аңа да авыр. Шуңа күрә менә кешене борчымасын ул сорау. Әйтәм бит, Мәрьям өчен мин иң яхшы әни дип әйтер үземне. Мәрьям минем бүтән яктан да забота белән дә окружена, мәхәббәт белән дә окружена. Менә бүтән әйбердә бар Мәрьямның. Күп балалар әле көнләшергә дә могутлар. Чөнки ничек инде Мәрьям булай да бит инде ул язмыш белән обиженныйрак бала бит инде. Мин киләчәк турында уйлыйсым килми. Киләчәктә әллә инде авырлыклар көтәдер әле, чөнки бала үсә, әле ул сөйләшергә өйрәнсә, аңа тагын да авыр булырга может, ул күрә таза кешеләрне, әле аңлап бетерми кичкенә. Ләкин мин аңа гел әйтеп торам, кызым, син иң матур кыз, син иң акыллы кыз. Ул аны белә. Шуңа күрә Аллага шөкер дип әйтәм, тәрбия ягыннан. Әле мин кичкенәрәк вакытта Мәрьямнең ишеткән идем бер сүз, мондый балаларга тәрбия кирәкми, буларга забота гына кирәк, уход. Башта шулай дип уйладым, ухаживать итәм инде, теге бүтән яктан да, ләкин тора бара аңладым, ничек кенә воспитание кирәк әле аларга. Психологлар белән бик күп эшләдек, логопедлар белән эшлибез, өйрәтәләр алар мине. Ничек кенә кирәк? 100 тапкыр күбрәк кирәк таза бала белән караганда воспитание. Шуңа күрә мин тырышам бөтенесендә эшләргә, ләкин әйтәм бит инде, көчем бетә кой вакытта, авыр була. Өйгә кайтып, теге көчсезләнеп алам мин кой вакытта. Соң кулыма алам инде үземне, кем килеп эшли минем өчен, бер кеше эшләми. Менә шул. Булай әйтәм бит, уйламаска тырышам. Инде авырлыклар турында уйламаска тырышам, уйласаң чынлап та загоняться итәсең. Ничек бар шулай? Минем кызым, ул матур, шундый да, ул миңа күземә генә карап тора. Шуңа күрә зарланмыйм. Ләкин шул ук вакытта мин үз өстемдә дә эшләргә тырышам. Саморазвитие. Иҗаттан кала, мин шулай ук тырышам, мине проектларга чакыралар, мин ризалашам. Ул теге акчалата булмаса да инде миңа үземә, миңа ошый ул социаль эшләр. Мин ризалашам. Шулай ук минем профессия буенча да эшкә урнашасым килә, инде балалар белән дә эшлисем килә. Баштарак курыктым, ничек балалар белән эшли алырмын икән. Чөнки Мәрьям яшендә балаларны күрсәм, опять миңа травма. Менә бу бала җырлый, бу бала бии, минем балам өйдә ята. Травма бар инде бер төрле. Ләкин хәзер тоже мин психологлар белән эшләдем инде, үз-үземне рәткә китердем. Һәм хәзер мин әзер балалар белән эшләргә, чөнки бер инде эшли башладым. Вокал укытам инде, ансамбльләр ясыйм. Алардан бер төрле көч аласың балалардан. Һәм шул көчне Мәрьямгә бирәсең. Менә шундый взаимосвязь көчле. Ул балалардан нидер менә, балалар бит гомумән икенче дөнья. Һәм шул ук мине менә Мәрьямгә кайтып бирәм. Сизелә Мәрьям. Мәрьям минем бик активный бала ул. Әйтәм бит. Аны тора бара ала бирсә, ул балалар янына да алып килермен дип планлаштырам. Ул балалар да күрсеннәр бу тормышта. Менә шулай да була икән әле дип, аларга да плюс, Мәрьямгә дә плюс ул. Мәктәп садикка йөрмәде бит инде, балаларның нәрсә икәнен белми әле ул күбесенчә. Менә шул. Шулай да менә җәмгыять турында сөйләшә башладык. Сез бит инде урамга чыгасыз, кайларгадыр барасыз. Башка балалар Мәрьямгә нинди реакция күрсәтә? Һәм ул уларның реакциясе белән аерыламы? Менә балалар бурылып карап калсалар, аптырамыйм. Теге исем китми дип әйтәм. Ләкин бар олы кешеләр, олы хатын-кызлар бурылып карап калган. Теге аңа да инде кычкырмыйсың бит инде, аларга сүз әйтмисең, карасалар карыйлар, но андый ни бар. Менә бездә дә, шул паркларда йөргәндә дә бурылып карап калалар. Ләкин мин башымны өскә күтәрәм. Теге аптырап тормыйм. Но менә андый әйберләр тоже алар копится. Алар җыелалар, бер түзәсең, ике түзәсең. Шулай гына соң кайтып бер елыйсың инде. Обидно була инде, ничек булмасын инде. Бала өчен обидно, баланы жалко. Менә шул инде, әллә инде теге авырлыклар булай.
Білмеймін, бұл кішінің өзінен тұрадыр енді. Егер де мен юашырақ болсам, бәлки мен ауыррақ болған болар. Мен былай да юаш кіші енді, но хотя бы мен білем нәрсе керек екенін өзіме. Айтам бит шулай, мен ұзақ ішледім өз үстімде. Менә бұл соңғы елларына бик қаты ішледім. Теге бик ауыр іш болды. Нинди планда енді өзімді қолға алырға. Менә шушы проблема келіп шыққан қатын қызларға айтасым келе. Бірінші орада әлбәттә ауыр енді. Проблема бошқа келіп түшкеш, вообще оптырысың, нәрсе болды. Менә ничек менен белән шулай болды. Мен әле генә университетта укыйм, мен җырчы булырга хыялланам. Амбицияларында планнар, максатлар. Монда шулай килеп чыкты. Ну нишләтәсең инде? Сразу килми ул аны аңлау. Сразу килми. Сиңа кайчанрак килде? Миңа килде. Менә мин хәзер 3 ел булды инде әниләр янына кайтканыма. 3 ел Казанда тордык ирем белән инде. Менә Мәрьямгә 3 яшь булганда мин кайтып киттем Балтачка. Әтиән янына. Ул вакытта инде тагын авыр булды. Теге мужской поддержка кирәк бит инде барбар. Ул поддержка да калмады. Менә ул беренче ел бик авыр булды. Ләкин тора бара менә когда аңлыйсың, что син бер кешедән дә не зависишь, что файда юк кемнәндер нәрсә көтергә. Менә шуны аңлагач килә башлый ул. Мин өйгә кайткач аңладым, что минем тормышымны, минем проблемаларымны күтәрергә бер кеше дә ярдәм итә алмый, мин үзем генә. Менә шул вакытта аңлый башлыйсың. Шул вакытта үз өстеңдә эшли башлыйсың әкренеп. Һәм менә инде син ярдәм сорагач, җәмәгатьчелек, татар җәмәгатьчелеге дип әйтегәне күтәрелеп, чыннан да сиңа ярдәм итте, мин ул хәлләрнең шаһиде. Ул вакытта шактый гына сум акча да җыелды, сез аны дәвалауга тоттыгыз. Әмма менә күптән түгел әле безнең интернатка биргән әңгәмәңдә син әйттең, шул акчаны күпсенүчләрдә булды дип. Вакытта да менә сөйләп китәр. Нәрсәләр? Ул вакытта әле мин ишеткәне генә менә Миләүшә машина алды диделәр. Әле ул вакытта ул. Мәрьямгә 2 яши. Минем правам инде 2007 елдан бирле бар. Мин Казанда укыдым, миңа машина кирәк тә булмады. Кирәк түгел иде. Автобусга утырып йөри идем, Балтачка кайтып китәйм, попуткага чыгып, бөтен студентлар шикелле. Мәрьямне алып кайттым, Мәрьямгә 2 яшь тулды, шулай ук машина дип аптырамадым да, кирәк тә булмады, чөнки ирем бар бит ул вакытта. Ләкин ирем бар дию да ул инде теге кавычкадарак дип әйтергә, чөнки әйтәм бит, безгә иртә белән лечениягә чыгып китәргә кирәк, мин аны йокысыннан уята алмыйм. Минем әни килеп җитә Балтачтан, әнинең машинасына утырып чыгып, әнинең машинасы бар ул вакытта. Әни таксида эшли Балтачта. Һәм инде менә шул как раз акча җыелгач, акча җыеп лечениягә йөри башлагач, Казан буйлап йөртергә кирәк, бит монда бассейн, монда физкультура, монда массаж. Мин бит аны аркама утыртып, дип әйтәм инде, грубо говоря, ну такси чакыртып, миңа бит тоже менә моннан чыга бит ул, әйләнеп чыга. Автобуста йөртеп булмый ул авыру баланы. Шуннан соң әнинең машинасын сатып, алдык кредит. Алдык кредит, иске генә, кичкенә генә бер Матис алдым инде мин ул вакытта. Ул алдым да, опыт юк йөртергә машинаны, әллә инде зур. Әйтәм бит, права күптән бар, йөргән юк. Утырттым да, алып та киттем Мәрьямне. 2000дә ничәнче ел була инде ул? 2013 ел. Шундан бирле машинадан төшкән юк. Ну менә ничек авыру баланы машинасы йөртәсең? Мәрьямнең пенсиясы килә 13 мең. 13 меңнең яртысына түләп бардым кредит. Булды, кешеләр әйтүче, менә акча җыйды да барып машина алды дип әйтүчеләр күп булды. Әле дә әйтәләр, чөнки һәм машинаны алыштырдым, Матизның срогы чыкты, җимерелеп бетте. Яңа машина алдым. Әле дә әйтүчеләр бар. Турцияга барып кайттым, әйтәләр. Маңа инде хәзер оптырамыйм да инде. Акчаны инде син хәзер үзеңдә эшлисең җырлап. Аллага шөкер. Минем инде хәзер менә шул вакытта сбор булды, ул вакытта акча җыйдык. Мин теге чит илләргә бардык, чит илгә барып кайту ул бик зур күп акча. Шулай ук Чехиягә икенче тапкыр чыкканда инде хәтерлисездер, реанимациягә эләгеп калдык Казанда. Ул вакытта билетлар юкка чыкты, вещь полностью кайтарылмады безнең. Менә шулай тотылды инде, лечениягә гел йөреп тордык. Мин хәзер ул вакытта йөртмәгән булсам Мәрьямне, ул хәзер бу состояниегә җитми иде. Мәрьям хәзер субханалланы күргән кеше шакката. Хәзер Мәрьям нәрсәләр эшли белә? Мәрьям әллә нәрсә эшләргә тырыша.
әйтәм бит, кул тыңлап җиткерми. Менә аны теге научный телдә оныттым, менә ничек әйтелгән. Менә контрольда тотып бетерә алмый кулларын, аякларын. Шунысы авыр, но аңлый бөтен әйберне. Төсләр беләбез, төсләр аерабыз. Опять-таки шул өйдә занятиялардан инде бу. Сары, кызыл, яшел, зәңгәр основной төсләрне беләбез. Теге ничек өйрәтәм инде, теге может кызыксынычлар барды. Чиләкләр алдым да инде төрле төстәге. Төрле кичкенә шул төстәге ниләр. Уенчыклар күп бит инде ул өйдә. Менә кызым булсын, кайсы төскә, кайсы чиләккә саласың? Сары уенчык икән, сары чиләккә сала. Димәк, менә тырыша. Монда бик күп түземлек кирәк әлбәттә. Ул аны сразу теге кулы килеп тә җитмәгән ул чиләккә, ул аны аппликация итә 90 әйбергә. Ну, эшен эшли. Шулай итеп өйрәттем. Өйдәге бүтән җиһазны белә нәрсә икән, телевизор кая монда, тәрәзә кая, тәрәзә монда, һава кая, һава шунда, бүтән сүзне белә нәрсә икәнен. Бу бит занятие, бу бит өйдә тик бүлмәгә тик яту түгел бит бу. Без бик күп йөрдек. Тагын нәрсә, нинди сораудан киттем мин сөйләп? Дөрес сөйлисең. Нәрсәләр эшли белә. Әйе, нәрсә эшли белә. Хәзер менә нәрсәләргә өйрәтәсең. Хәзер өйрәтәсе килә, хәзер басып торырга өйрәнәбез. Ничек өйрәтәсең син басып торырга? Бер аяк Киңәшең. тонус көчле булгач оңай кыскарды. Ләкин теге кыскардан түгел, мышцы тарта. Арканың мышцасы тарта, аяк шуңа күрә кыскарак тоела. Ләкин менә мин аны йөртәм хәзерге вакытта мануаль терапевтка. Бөгеләр инде кытырдаталар, шытырдаталар. Рәтләнеп китергә тиеш дип әйтте менә ул врач, олы гына яшьтәге врач инде ул. Өйдә бастырып куям вертикализаторга, бәйләп, аякларын бәйлим, кулларын бәйлим. Алдына өстәле бар үзенең, өстәленә куям мондый фортепиано инде уенчык. Үзем оештырам. Өйдән плюслыйм, тузан сөртәм, телевизор кабызып куям, басып тора мине карап. Яннан югалсам, елый. Менә алдында гына берәр нәрсә бирергә кирәк. 1 сәгать торабыз, элек ярты сәгатьтә мошадык, 1 сәгать басып тора. Файдасы бар. Бала опораны сизергә тиеш. Опораны сизмәсә, бала белми, аяк нәрсә икәнен белми. Аяк нәрсәгә кирәк ул аны аңламый. Монда основной менә шуны аңлатырга кирәк. Талчоклар ясатырга өйрәтергә кирәк аягы белән. Менә ул белергә тиеш. Аның 2 аягы бар, ул аның белән басып торырга тиеш. Ул аны белән атларга тиеш. Ул аны аңлый хәзер. Кызмая тәпи йөрибез дисәң, шытырдап идәнгә төшәм ди инде. Аңлый бит. Мин аны аңлатмаган булсам, ул аны белмәс иде. Белми күп бала ДЦП белән авырып яткан авыл тирәләрдәдер инде ул бәлки. Белмиләр, аякның, кулның нәрсә икәнен аңламыйлар да. Ну, ул теге степень тяжестидан да торадыр инде. Но безнең степень шулай ук авыр степень считается безнең баланың. Мен шул занятияларның гына файдасыдыр дип уйлыйм инде. Шөгыльләнсәң була. Ләкин мин тегәннән көтмим инде инде зур подвиглар, 100% теге таза булыр дип тә көтмим. Ләкин булдырганча тырышасы килә инде. Әзрәк булса да тәпиенә бассын иде инде. Шуңа дип цел шушы. Мәрьям бит инде мәктәпкә керер вакыты Җитә. Хәзерге вакытта бит инде балаларны, авыру балаларны һәм сәламәт балаларны бергә укыту технологиясы киреп бара мәктәпләргә дә, доступная среда, минем балаларым бетерген мәктәптә дә эшләделәр аны. Аларны бергә укытуга син ничек карыйсың? Мин яхшы карыйм. Чөнки кайбер әниләр, авыр әниләр, шулай аларда курку бар. Минем балам мөгаен бу сынауны уза алмас дигән. Сәламәт балалар янында укуны, алар янында күнү кемне. Ну, мин курыкмыйм, чөнки мин Мәрьям янында. Мин аны барыбер инде бер кешегә дә обидага бирмәячәкмен. Мин аны мәктәпкә йөртсәм, үзем йөртәячәкмен. Үзем алып барам, үзем алып кайтам. Теге мин балалар белән яхшы тиз табам уртак телне. Шуңа күрә теге менә минем туганнар да кайта, племянниклар да кайта. Кызлар, Мәрьям янында китмәгез, Мәрьям яныннан китмәгез, Мәрьям белән уйнагыз. Алар үстеләр менә шуны белеп. Алар Мәрьям янына керәр дә җырлар җырлап утыралар, шигырьләр сөйлиләр, әкиятләр сөйлиләр. Менә мин шулай итеп аңлатырга кирәк балаларга. Әлбәттә инде ул баланың әнисе килеп, син белән аралашма дисә, мин беренче алмыйм инде. Андый шартлар бармы? Андый белмим әле, без әле иткәнем юк. Юк, шулай да менә син инде кайларга бер йөрисез дип
Барман ишрак. Юк, әле алай иткәннәр юк. Мәрьям, белмим, бәлки ул Мәрьямнең теге тышкы кыяфәтендә бер плюс бардыр инде безгә, чөнки аның йөзенә чыкмаган бит авыруы. Теге алай курыкмыйлар аннан. Ләкин мин күз алдына китерәм, авыррак балалар булса, алай дип әйтергә могутлар. Кешенең әшәклеге җитәрлек. Шуңа күрә курыкмыйм мәктәпкә йөртергә. Теге инде ниндидер авыррак дәресләрне инде әлбәттә өйгә килеп укытсалар җиңелрәк безгә, чөнки Мәрьям теге концентрироваться итә бит инде, белмим, бөтен игътибарын шуңа гына бирәчәк. Ул балалар янында барбыр, ул бала Мәрьям. Әле аның развитиесе 3 яшьлек бала шикелле. Ул бөтенләй бергә отвлекаться итә минут эчендә. Өйдә укытса әлбәттә результаты күбрәк була, ләкин шул вакытта музыка, рәсем ясау, нидер теге общий шундый ниләргә мәктәпкә йөртәсем килә. Шулай дип добиться итермен дип торам, Алла бирсә, узган ел 2нче елга була инде ул. Миләүшә, хәзерге вакытта син нинди проектларда шөгыльләнәсең? Юк, бу сорауга кадәр бер сорау бирим әле. Дәүләттән берникадәр ярдәм бар бит инвалид балаларга. Ул җитәрлекме дигән сорау бирмим, чөнки җитәрлек түгел икәнен беләбез, барыбыз да күзәтәбез. Әмма шулай да дәүләт бәлки матди ярдәмнән тыш тагын нәрсә эшли алыр иде бу авыр балалар өчен? Шуны уйлаганың бармы син? Менә бәлки син нәрсә тәкъдим итәр идең дәүләткә? Әгәр дә синең шундый мөмкинлегең булса. Нәрсә тәкъдим итәрем? Менә шул реабилитацион үзәкләр бар инде, алар дәүләт ягыннан бар бит инде, алар йөртәбез. Ләкин инде шунда гына йөртеп аякка бастырып булса Мәрьямне бик җиңел булыр, булмый, чөнки анда барбер кеше, зарплатага эшләгән кеше үзенең сәгатен эшли тизрәк, теге балага ярдәм итәм дигән кешеләр әз инде анда җирләрдә. Шуңа күрә бушка теге реабилитацион үзәкләр ачсыннар дип әйтмим инде. Но берәр үзәк булса яхшы булыр иде. Бөтен менә ничек итеп аңлатырга да белмим инде мин аны. Бәлки менә шул әти-әниләр бераз теге эшкә чыгу мөмкинлеге булсын өчен, ниндидер менә садик шикелле рәк җир булса, бар инде ул хоспислар бар бит инде Казанда менә. Ләкин анда да инде пока кулланганым юк, алар белән инде Казанда тормагач. Ләкин менә берәр Балтачта безнең гомумән бер нәрсә юк инде, реабилитацион үзәк юк. Ну менә бераз белмим, дөрес булыр микән алай дисәм, чөнки әни кеше шулай үзе турына торырга тиеш түгел. Бераз эшкә чыгасы килә, хотя бы ярты көнгә. Чөнки өйдә ятып, беләм мин хатын-кызларны үземнән дә беләм, гомумән бетәсең, балага да ниң калмый, бер нәрсәң калмый. Чыгып кирип берәр кая эшләп кирсән, берәр полезный теге җәмгыять өчен, зарплатасы да булыр әзрәк. Һәм менә шул вакытта баланы берәр карап торырга, берәр үзәк булсын иде, баланы калдырып торырга, шулай ук бала белән шөгыльләнсәләр анда. Мин шулай дип уйлыйм инде. Мөмкин микән ул? Андый ни әниләргә җиңел булыр, әниләргә бер психологический тоже поддержка булыр ул. Чөнки кемнеңдер бар ярдәм итәр кешесе. Әйе. Менә мин мәсәлән, тулысынча бөтен дине үз өстемдә тотам. Миңа авыр теге нәрсәдер булса эшләргә кирәк бит, өйгә охшап кайтыр өчен. Әле мин шулай ук әти-әни белән торгач, әти-әнигә дә ярдәм итәсе килә, ярдәм итәргә кирәк тә инде ул. Менә шул инде. Коляска кирәк инвалидный, пенсия акчасын алып булмый бит инде. Шулай бер туйга чыгып җырлап керәсен икән. Ярый, минем әни бар хәзер. Аны калдырып чыгып китә 2 сәгатькә. Тора баран эшләргә. Мин бит туйга баланы алып чыгып китә алмыйм күтәреп. Менә шул инде основной проблема, иң курыкканым шул киләчәккә пока сорау. Хәзерге вакытта син нинди проектларда катнашасың? Шуны эшлим дисең бит инде. Проектлар соңгы арада мине чакырдылар проект, Яңа дәвер проектына. Бу инде теге безнең заманча татар музыкасы фестивале рак була бит инде. Менә безнең презентация концерты инде үтте, яхшы гына үтте. Менә ул проектта миңа кызык, чөнки мин анда үз урынымны табам. Теге минем белән совпадает минем уйларым белән ул проектның идеясы. Чөнки әйтәм бит, минем андый максатым юк, концертлар җыю,
зур итеп теге нидер стандартларга соответствовать итеп җырлау гомумән минеке түгел. Менә мин музыкага гашык кеше. Минем үз музыкамны эшлисем килә, үз җырларымны үз стилемдә дәвам итәсем килә. Һәм бу проект миңа ярдәм итә бу сорауда. Шулай ук мин әле Real Records дигән студияда да эшлим дип инде мин шуларда яздыргалыйм җырлар. Аларның да шулай алар яшь җырчыларга ярдәм итәләр. Безнең анда бар берничә яшь җырчы шулай ук. Мин инде аларда теге олырак булып торам, алар яшь кешеләр әле. Анда да мин тырышам килергә, аларда менә сабантуйларда, теге концертларда чыгыш ясыйбыз. Шулай ук бу менә миңа менә шушы җитә. Әйтәм бит, менә мине чакыралар, менә шулар, мин киләм, җырлап китәм, мин ничектер от душын алып чыгам, энергия алып чыгам сәхнәдән. Яңа дәврдә шулай ук. Шулай ук мин әле эшкә кердем, эшкә керергә җыенып йөрим. Ну, кердем инде школа искусствка. Балалар белән эшләү инде, мин эшли башладым инде. Алай булса яхшы гына бар дип уйлыйм. Шулай ук теге мине кабул иттеләр, бик сөенеп кабул иттеләр. Менә мин син бит инде җырчы, син әйдә, тегеләй булай, үзеңнең яшь буларак үзеңнең мнениеңне, үзеңнең ниеңне кертеп җибәрәсең дип. Аллага шөкер, миңа бу 6 ел застойдан соң бик рәхәтләнеп тотынам. Шул ук вакытта Мәрьямгә дә вакытым, ин беренче Мәрьямнән чыгып вакытымны планлаштырам. Шул. Ну, әни ярдәм белән генә инде. Әнинең ярдәменнән башка булмый пока. Менә Миләүшә тагын бер проблема турында сөйләшмәгәнбез. Син баланы ялгыз үстерәсең дип. Менә әтисе кайда? Мәрьямнең әтисе Казанда. Сезнең аерылышу нәрсә белән бәйле? Безнең аерылышу нәрсә белән бәйле? Ну, без аның белән гомумән икебез теге төрле воспитание, ул бит инде төрле милләт вәкиле буларак теге төрле караш безнең тормышка. Гомумән икебезнең ике төрле караш. Мин аның өчен теге не осуждаю, ул шундый мөхиттә үскән, шундый гаиләдә үскән. Алар өчен ул нормально. Ул инде Урта Азиядан килгән кеше. Ләкин теге шул вакытта ул грамотный достаточно бик умный кеше дип әйтергә, начар кеше дип тә әйтмим. Ләкин менә миңа киләчәктә гаилә алып барырга ул кеше белән бик читен. Балага тәрбия бирүдә, чөнки безнең шул бер-беребезне аңламау өчен бик еш кына килеп чыга иде ыгы-зыгылар. Барысы да бала алдында, балага опять-таки шул травма дип. Менә шундый карарга килдек инде. Мәрьямгә ярдәме бармы? Әти кеше теге башында бер нәрсә әйтә икән, ярдәм итә, шул. Рәхмәт, Миләүшә. Әйдә бер куплет җырлар. Бер куплет җырлыйм әле. Нәрсә җырлыйм икән? Минем җырлыйсы килә "Юлларыбыз бер түгел" дигән җырны. Бу минем иң беренче җырым иде. Казанга килүгә мин шушы җыр белән радиога чыктым. Сәхнәгә дә чыктым шушы җыр белән. Бу инде күпләр белгән җыр минем, үзем иҗат иткән җыр. Биек тауга менеп карыйм, сине сагынган саен. Син бит минем юанышым, иртән кояш кич аем. Янарыңа аша күңел, атылган йылдызыман. Күңел синдә үзем монда, яралы бер кош сыман. Янарыңа аша күңел, атылган йылдызыман. Күңел синдә үзем монда, яралы бер кош сыман. Биек тауга менеп карыйм, сине сагынган саен. Син бит минем юанышым, иртән кояш кич аем. Янарыңа аша күңел, атылган йылдызыман. Күңел синдә үзем монда, яралы бер кош сыман. Янарыңа аша күңел,
атылган йылдыз сыман, күңел синдә үзем монда, яралы бер кош сыман. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.